Әхмәт Саттарны, шагыйрь Әхмәт Саттарны шактый яхшы белә идем. Мин аның хәтта аның фатирында, аның бүлмәсендә язган шигырьләрен дә бар. Мин аның белән шактый еш аралаштым. Ул да миңа кунакка килгәне булды, мин дә кунып та чыкканнары булды минем фатирда. Ул романтик рухлы кеше иде. Мин аптырадым, мен бу ничек инде романтик холыклы шушындай бунтар җегет Мәскәү Кремлендә метрдотель булып эшли алды икән. Президентлар кабул итеп, ил башлыклары белән аралашып. Мен ул бит ул вакытта кычкырып шигырь дә укып җибәргән микән. Шундый кеше иде. Тик торганда шигырь укый башлыйлар иде. Менә ул заманнар бетте хәзер бит. Кешеләр бик сирәк хәзер шигырьне кычкырып укыйлар. Кичәләрдә генә. Ул теләсә кайда трамвайда барганда да, юлда йөргәндә дә, поездда барганда да, хәтта кергәч кабинетта да шигырь укый башлый иде. Үзенең 4 юллыкларын укый башлый иде. Һәм бу яктан караганда ул чын мәгънәсендә шагыйрь иде. Чын мәгънәсендә куйган шагыйрь иде. Билгеле аның кемчелекләре дә булгандыр. Ул татар телен ул бик камил дәрәҗәдә белми иде. Аны ул үзе дә аңлый иде, әмма ләкин аның бу гаибәте ул, аның бәласе иде. Ул бит татар мәктәбендә укымаган, татарлар белән заманда яшәгәндә бик аз аралашкан. Әмма ләкин аның поэзиясе, шигърияте, чын шигърият, чөнки ул ихлас. Иҗат кешесе өчен иң кирәкле нәрсә ихласлык. Талантларны син ала алмыйсың, талантны сорап алып булмый. Талантны Ходай Тәгалә бирә. Ихласлыкны да Ходай Тәгалә бирә торганнар. Әмма ләкин ихласлыкка күп дәрәҗәдә ирешеп була, өйрәнеп була. Гаиләдә, әтәнидән, дуслардан өйрәнергә була. Һәм бу яктан караганда ул гаҗәеп тә ихлас кеше иде. Шуңа күрә аның шигырьләре бик гади булса да, бик тә ихлас һәм ул без аны шуңа күрә без һәм укучылар аны ихлас күңелдән кабул итәбез.